Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Мин мөхтәрәм мөселман кардәшләр дип мөрәҗәгать иткәндә, димәк мөрәҗәгать итәм иман китергән, исламны таныган һәм ислам динен тотырга тырышкан кешеләргә. Ислам диненең бер нигезләре ул да булса намаз уку. Аллаһка шөкер, мәчеткә килгән һәрбер кешегә дә намазның нәрсә икәнен аңлаталар. Ул гына да түгел. Әгәр кеше мәчеткә килә икән, менә мин мөселман, инде хәзер Аллаһка ышанам, динемне үтәргә телим дисәң, иң беренче булып аңа әйтәләр намаз уку диләр. Ләкин кайбер кешеләр намаз укый башлагач, мин инде ислам диненең иң югары дәрәҗәсенә ирештем дип уйлыйлар. Һичшиксез намаз ул безнең нигез. Әйткәнебезчә, нигез өстендә әле йорт кырырга кирәк. Чөнки нигезнең үз өстендә генә яшәп булмый. Аллаһу Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Аллазина юқимуна ас-салата ва мимма разaqnahum yunfiqun" ди. Без шул кешеләрне яратабыз ди. Ягъни шул кешеләр дәрәҗәдә ди, кемнәр намаз укый һәм без аларны ризыкландырган маллардан башкаларга өлеш чыгаралар ди. Аллаһу Тәгалә юкка гына бу ике әйберне бәйләми. Намаз уку һәм без аларны ризыкландырган малдан өлеш чыгару турында. Чөнки кай вакытта намаз укуы җиңел. Ул синнән ниндидер акча да сорамый, налог та сорамый. Бер вакытыңны багышлыйсың да Аллаһ Тәгаләгә укыйсың. Ләкин әгәр дә синнән килеп сорасалар, менә миңа бу әйбереңне бир әле. Бүлеп бир әле миңа шушы ризыгыңны, шушы малыңны, шушы яраткан әйбереңнең бер өлешен бир әле дисәләр, күңелебезгә кырт керә. Туктале. Нишләп мин бирергә тиешсең әле? Ничек инде ул? Мин бу кеше эшләмәде, ә мин эшләп таптым. Хезмәт иттем. Ничек инде мин аны башкаларга бирергә тиешсең дигән кырт кимерә башлый. Шуңа күрә дә Коръәндә икенче урында да әйтелә: "Сез игелеккә ирешә алмыйсыз үзегез яраткан әйберләрегезне башкаларга бирмичә" ди. Чөнки Аллаһ ризалыгы өчен дип гыйбадәт кылу, димәк Аллаһны ярату һәм аны яраткан кебек башка әйберләрне яратмау дигән сүз. Син үзеңнең ниндидер әйберең белән бүлешә алмасаң, садака бирә алмадың, кешеләргә ярдәм итә алмадың, димәк син бу әйберне намазга, дингә караганда күбрәк тә яратасың икән. Аллаһу Тәгалә юкка гына бәйләми. Чөнки ислам дине гомумән дин, ул бәйле корбан белән. Үзеңне, ямалыңны син корбан итәсең. Үзеңне корбан итәсең, мәсәлән, вакытыңны, мәсәлән, сүзеңне, ихтибарыңны, кем беләндер сөйләшәсең, дәгъват кыласың. Я булмаса, хәрам ризыкларны читкә куеп, хәләлне аласың, димәк хәрәмне корбан итәсең. Һәм шул ук вакытта яраткан әйберләреңне дә корбан итә аласың. Чөнки яраткан әйбереңне Аллаһ ризалыгы өчен дип кемгәдер бирү, я булмаса аның белән бүлешү, димәк синең күңелең чиста, һәм синең шушы дөньяга бәйләнешең юк дигән сүз. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең белән шундый хәл була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сарыкның бер өлешен ярата торган була, аягының бер арткы өлешен. Һәм шушы өлеше генә аның иендә ит булып тора. Айша радиллаһу анха янына бер фәкыйрь килгәч, ул шушы өлешне итне фәкыйргә биреп җибәрә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кайткач торый: "Минем дә ашыйсым килә, теге итне пешереп бирә алмассың микән?" ди. Айша анабыз радиллаһу анха әйтә: "Мин аны фәкыйргә биргән идем, сиңа ләкмәде шул" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Син хаталанасың, ул киресенчә миңа эләкте" ди. Ягъни, әгәр дә ашаган булсам, бу ризык бу дөньяда калыр иде ди. Ә кешегә биргәч, аның савабы ахирәткә күчте һәм мин аны ахирәттә күрәм ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм мөселман кардәшләр, бу тормышта күңелебезнең, йөрәгебезнең халәтенә игътибар итәргә кирәк. Бар чыннан да мәхәббәткә, яратуга һәм бәйле булуга лаеклы әйберләр. Иман, Аллаһы Тәгалә, ахирәт дөньясы. Бар безне алдаучы
кешеләр алдында саран, ямсез, мыкыт итеп күрсәтүче әйберләр. Һәм шушы әйберләрне без максат итеп түгел, ысул, чара итеп куллансак, ягъни алар аркылы савап эшләсәк, һичшиксез безнең ахиратыбыз да, дөньябыз да бәхетле булыр иде.